11 июньдә Татарстанда бердәм дәүләт имтиханының төп чоры тәмамланды. 21 июньгә кадәр өстәмә көннәр билгеләнгән. Нәтиҗәләрне 6 июньнән башлап 26-сына кадәр җиткерәләр. Әйтик, Түбән Кама районында 7 чыгарылыш сыйныф укучысы химия фәне буенча 100 балл җыйган. Алар барысы да 35-нче лицейда белем ала. Бу республика буенча иң яхшы күрсәткеч булып санала. Яшүсмерләр сынауга ничек әзерләнгән? Бу турыда Түбән Камада хәбәрчебез Альбина Уалиева язмасында. Фурор на весь город, на всю республику. Такого результата не было еще никогда. Менә алар 35-нче лицейның горурлыгы. 7 чыгарылыш сыйныф укучысы БДИдан 100 балл җыйган. Барысы да химия фәнен сайлаганнар. Өй эшен даими эшләп барырга, әзерләнергә һәм тырышырга. Буларны башкарсаң, югары күрсәткечләргә ирешергә була, ди Камиля Гыйльмуллина. Үсмер кыз тормышын медицина белән бәйләргә тели. Экзаменнан соң чыккач, мин уйладым, 100 балл булыр икәнен. Химия буенча имтихан 2 өлештән тора. Беренчесендә 28 бирем, икенчесендә 6. Аларны үтәү өчен 3 сәгать ярым вакыт бирелә. 35-нче лицейда 100 балл туплаган укучылар ел сайын була. Тик быел рекорд куйганнар. Бу әлбәттә укытучылар тырышлыгы, ди белем бирү йорты директоры. 35-нче лицей химия технология лицейы буларак, монда һәр вакытта химияга аерым урын бирелә. Шуңа күрә химия ул беренче имтиханнардан берсе, без аның результатларын, нәтиҗәләрен бик көтәбез. Елда безнең балалар 3-5 бала химиядан югары баллар алалар. Ә быел инде 7 бала, алар бөтенесе дә бер укытучыныкы, Ирина Николаевныкы. Шуңа күрә без бу нәтиҗәләргә бик сөенәбез. Быел 35-нче лицейны 104 укучы тәмамлый, шуларның 44-е медальгә дәгъва кыла. Альбина Вәлиева, Рафаэль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.